Ульянскида шулай ғадәткә кергән ел сайын Сабантуйға өлкәдәге һәр 24 ауыл районы да үз утарларын куя. Билгеле инде анда бизәлеш, карар өчен куелган һәр нәрсә дә татар милли йолаларын, ғөрүп-ғәдәтләрен чагылдырырга тиеш. Бәйрәм барышында аларга мәртәбәле комиссия карап чыгып, урыннар билгеле беренче, икенче һәм өченче урын алучыларга кыйммәтле бүләкләр дә тапшырыла. Өлкә җитәкчесе Сергей Морозовтан нәкъ менә җинак кына матур татар авылын хәтерләткән әлеге утарлар аша узып Сабантуй мәйданына керә. Сергей Маевич, что вас не перепутали, давайте. Быйыл да сембәрләргә кунакка һәм бәйрәмдә катнашырга күршеләре Татарстанның Буа районыннан зур делегация килгән иде. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов котлавын республиканың муниципаль берләмлекләре советы рәисе Әгъзам Гыбайдуллин җиткерде. Сегодня большая делегация из Татарстана, в составе которой Буинский муниципальный район, приехала к самым близким соседям, чтобы вместе провести национальный красочный праздник Сабантуй. Очень приятно, что в последние годы это стало хорошей традицией, которая с особой теплотой воспринимается всеми участниками этого праздника. В каждом уголке России и далеко за ее пределами живут наши соотечественники, и они являются носителями татарской культуры, ценностей, языка и своеобразным проводником исторических связей. Сегодня, приезжая в каждый регион страны, например, как и к вам, мы везде чувствуем себя как дома. Без бюген, мы сезнен жерде, ульян жерде, везде кунаклары тепкиси табез. Даже будучи вдали от Родины, есть возможность изучать обычаи, праздновать национальные праздники, приобщать детей и внуков к родной культуре. Шунысы куанычлы. Безнен якташларыбыз, грип хэм, милли гадетлерибыз салап палу билан бирлеттен, аларны буыннан буынга тапшыруда бик күп иш алып баралар. Шуның өчен дә сезгә бик зур рәхмәтле. Хочу поблагодарить вас, Сергей Иванович, за поддержку представителей всех народов, проживающих на территории Ульяновской области, независимо от национальной и религиозной принадлежности. И хочу выразить слова благодарности мэру города Сергею Сергеевичу, председателю исполкома общественной организации татарской национально-культурной автономии за организацию праздника на таком высоком уровне. Пусть сегодняшний Сабантуй придаст нам заряд бодрости, неиссякаемой энергии, хорошего праздничного настроения. Әгъзам Саматович Ульян өлкәсенең татар милли мәдәни автономиясенә бүләк итеп, оргтехника алу өчен сертификат тапшырды. Халкыбызның ел буе китеп алынган бәйрәмен ачу тантанасында да күрше төбәк җитәкчеләре ике арадагы хезмәттәшлекнең уңышлы яклары хакында сөйләделәр. Хезмәт алдынгыларына һәм милли хәрәкәт активистларына бүләкләрен дә тапшырдылар. Добрый день, дорогие друзья, и сямис, уважаемые жители Ульяновска, гости нашего замечательного города и региона. Позвольте мне от моих коллег из органов государственной и муниципальной власти поздравить вас с долгожданным, веселым и, несомненно, всеми любимым праздником Сабантуй. Этот многовековой праздник давно уже перерос границы просто праздника национального татарского праздника, и он уже стал давно у нас общим, самым главным межэтническим всенародным региональным праздником. Мы отмечаем его как в особенный день, в особенный год, год национального единства. И я очень рад о том, что вместе с нами здесь, на этом празднике, участвуют представители всех 120 народов и народностей, которые проживают в нашем регионе. От вашего имени, дорогие земляки, я с огромным удовольствием приветствую наших с вами родных, близких, друзей, замечательных гостей из Республики Татарстан. Убежден, что им обязательно понравится, как отмечают Сабантуй здесь, на гостеприимной Ульяновской земле. Наша область – единственный регион в России, которому три раза было доверено проводить Сабантуй на федеральном уровне. Последний раз это было 3 года назад на территории Старой Кулатки. И я нисколько не сомневаюсь, что мы с вами на этом не остановимся. Друзья, наступило замечательное время, когда практически друг за другом отмечаются прекрасные праздники, национальные по своему происхождению, но
межнациональное по своему сегодняшнему характеру проведения. Буквально неделю назад здесь, на этой площади, в парке Победы проходил Акатой. Завтра в поселке Кивать Кузоватовского района мы будем отмечать Мастровань Мород, праздник песен Матери Земли. И завтра же наступит еще один большой, светлый, межнациональный праздник – День Святой Троицы. Пользуясь случаем, я приглашаю вас принять участие в этих праздниках. Бүләкләнүчеләрнең берсе Шоя Бурханым өлкә җитәкчесен бөтен авыл исеменнән үбеп тә алды. Уважаемый Сергей Иванович, вот Чупрели районы, Здоровского района Смолоцельный очень просили вас поцеловать в честь праздника. Бүтін дүния татар конгресының иң юғары бүләге, татар халқы алдындағы хызмәтләре өчен алтын медаліне Ульянскийдан Асқат Маликов, Рамил Абитов, Тиренга һәм Яумалық районнарынан Камил Әминов белән Ринат Сайфетдиновлар лайық болды. Менә без инде бүген Татарстанда бик зур делегация, Буа районы белән бергәләп Ульян өлкәсенә сабан туйкәргә килдек. Мин әйтер идем, соңгы елларда, менә регионнарда сабан туйкәрү ул инде безнең традицияга әверелде. Бу бик тә күркәм, бу инде бик тә күркәм вакыйга. Без инде менә регионнарда капак татар яшәгән җирдә рәхәтләнеп менә килеп бергәләп шунда яшәүче татарлар белән үзебезнең милли бәйрәмебезне әйтергә кирәк үткәрәбез инде. Менә Ульян өлкәсендә дә без инде ел саен монда санаторийга киләбез. Мин әйтер идем, Ульянда безнең менә татар халкы бик тә тату яши. Алар бөтен менә бу грип гадәтләрне, традицияларны саклыйлар. Алар аны гына сакламый, алар шушы традицияларны киләсе буынга тапшыру өчен үзләреннән бик зур эш башкаралар. Шуңа күрә дә мин инде менә монда яшәүче татарларыбызга чын күңелдән үземнең рәхмәтемне әйтәсем килә. Аннан соң шуны әйтергә кирәк, областьның менә Ульян өлкәсенең җитәкчеләре, аның губернаторы Морозов Сергей Иванович, ул инде озак еллар бу өлкәдә җитәкче булып эшли. Ул бик тә менә бу шушы диаспораларны бик тә әйтергә кирәк, бик ул инде бик тә шушы диаспораларга бик зур ярдәм итә. Кемне кем булуына карамастан, нинди дин, нинди әйтергә кирәк милләтнең булуына карамастан, әйтергә кирәк Ульян өлкәсендә бөтен кешегә яшәү өчен бөтен мөмкинчелекләр дә булдырылган инде. Сабантуй бик тә матур, монда инде Ульян өлкәсендәге бик күп районнар катнаша, менә халык, күркәм, шал халыкның күңеле күтәренке дип әйтәсе килә инде. Шулай итеп, менә без әле кадәр ничек матур иттереп бергәләп яшәп киләбез, киләчәктә дә шулай итеп матур иттереп яшәргә, тормыштан тәм табып, ләззәт табып, әйтергә кирәк, шатлыкларыбызны уртаклашып яшәргә безгә Кадай насип булсын. Үзәк сәхнәдән бәйрәмне ачык дип белдергәч, мәйданчыкларда халык уеннары, милли көрәш, янәшәдәге генә ипподромда ат чабышлары башланды. Халкыбызның ерак гасырлардан бирле килгән уеннарында сабыйлар гына түгел, өлкәннәр дә катнашып, бала чакларын искә төшерделәр бугай. Әй, быелгы көн Сабантуй бик яхшы киңәйгә шады. Елда бу атыгылды. Мин монда моны 65 яшь яшим, моны әлеке монда нейді выставкаларды, но Сабантуй тотын ғат бик яхшы, настоящий. Халық бит бітін елден келген бит, бітін Татарстаннан, елден бит. Бик әйбәт, бик яхшы. Сабантуйлар бик матур гірләп өтті, бик матур болды. Бізге ашы бик матур орында орнашқан, руководителлер, бітін күрінікті кішілер мұнда мені, керәшлер матур болды, біздің балалар да керәшті. Ну, біздің балалар нече, Рамил, исім Рамил, Билалов Рамил. Өченче урын алды, ну, безгә яхшы инде, әйбәт. Өченче урында ярый кем кайдыр аларга, не то, что беренче урын алдында дип, хыялланып та була, качан калырмын икән, бик әйбәт үтте Сабантуйлар. Отлично, во, молодцы, рәхмәт. Без инде Ульянда 30 елга якын торабыз. Ел сайын киләбез, бердә калдырган юк. Бүген без күп состав белән килдек, туганнар белән. Сабантуй шуны хәтле яхшы булды. Шада оештыручыларга бик зур рәхмәт, молодцы. Бүген туганнар бөтенесе монда. Шуны хәтле күңелле булды. Рәхмәт бирде. Бигрәк матур үткәрәсез, данный момент бигрәк эшли. Ат чабышы карайсың мине, потом кереш карайсың мине. То концерт, шунды бәйрәм үткәрәсез, сезгә бик зур рәхмәт. Шүлмәк бату бәйгесен хәтта губернатор да тыныч кына узып китә алмады.
Бұйыл Россияда театр елі оңайынан Самантойдағы бір сәхіне майданшық тулысы білен театрға бауышланған еді. Онда күн дәуімінде татар спектакльлерінен жырлар яңғырады, һәм үзіклер көрсетілді. Әлбәттә инде театрал тамаша мәшһүр Зәңгәр Шәл белән башланып китте. Йырт ішінде ітлер әре башлый. Шуы вақы дирек дип-дип тибе. Тизгіне қозыйсың да, йыртқа кіресің. Ағуланған епі кесеклерін ітке ташлыйсың да, біраздан Алла күшіп, ітнің жаны чыға. Азбар ішігінде біле шынды юзақ. Әтмешке білен шылт іттіріп, ачып жібересің де. Азбар ішігін ашқач, Қора бұдай басуынан келген кебек шынлый дәмілі істер келе. Әміне аргамақ шында, шапыл-шыппыл салам ашап ята. Тизгіне келесің де бисмилләңі етіп, істіне мініп атланасың да арт қабақтан чығып, и чабасың инде, чаба, міне шында инде. Міне сұлу қызлар янына керіп, дин күнган кебек буласың. Син аңламыз, әсіннен юл. Уланда булмыс, кызыңда бул, булса да тырмы. Кай чанга хатлы безне пүнетәйләр урядниклар саклап, бу кара урманнарда йөрербезсең. Нәшли безсең без, нәрсә китәбез?
Belki paça sakın çıkarır. Amuşun da sildik duvar. Yok. Biz üst tırmışımız için, üst sigenimiz için kreşir geldik. Üst tırmışımız için kreşir geldik. Сабантуйның халықны иң көп жия тұрған орны кіреш майданы десек, әлдәне зора шүші осамағыз. Кілемдегі кірешшілеріні көрір үшін, отырғына төгіл хәтті басып тұрыр орында қалмаған. Шуа көре губернатор Сергей Морозов та тотар кірешін жерге отырып қарады. Во-первых, показатель мужской зрелости. Каждому мужчине хочется быть лидером, каждому мужчине хочется быть сильным, каждому мужчине хочется быть настоящей крепкой основой для семьи. А во-вторых, здорово, что вот в рамках национального праздника мы видим такой хороший пример здорового образа жизни. Можно было сейчас где-то там молодым людям провести время, ну такой в пустом, никчемном времяпровождения. Нет, можно, конечно. Но они же избрали вот этот вид досуга. Смотрите, какие красавцы. И я даже не исключаю, что сейчас с огромным удовольствием на них смотрит огромное количество девчонок, которые потом могут сказать, там, что хороший может получиться из него муж, глава семьи. Поэтому я считаю о том, что это не только спорт, но это и показатель вот такой настоящей человеческой красоты. А вы хоть раз боролись сами? Не, ну я занимался борьбой. Два балла предупреждения, ребята. Классической борьбой, немного прямо совершенно, но у меня был друг, который занимался очень много лет, и мы так периодически, когда оставались один на один, явным преимуществом победы, боролись. Интересный вид спорта, интересный. Здорово, Тигель, свисток. Свисток, я тут хорошо, Тигель. Бо пузова егетләр, без беләбез нәрсә эшләргә икәнлеген, но анда монда тегел. Давай керәшәбез. Кілемді түрлі ауырлы категорияларында 50-ден артық күрәшші бел алышты. Ләкин ярыш енді жеңуші біргіне болырға тиер. Бұл Сабантойның абсолют батыры есіміне Текеге һәм Оқшалата бөлекке байтақ Сабантойлар батыры Илнар Рақипов лайык болды. Күрәшіге тұрғандым 7 яштан. Ерем, мен әлі де күрәшіп ерем. Ауырлақ енді, күрәшіп беребіз енді, ничего, нормально. Мына бүгін күрәш ничек берілді, күрәшшілер конкурентлар ничек? Конкурентлары яхшы, ауыр кирешерге, потому что елдан елга кирешерлер катыра баралар, ерелер, кирешерлер, тренировательлер ауыр болды бойыл. Әкелес атнада Илнар Рақипов Ульянс өлкәсен, Самар өлкәсенің Камышлы районында узашақ, бүтін Россия ауыл Сабантойында да тәкнім етешек.